Ул көннәрдә тагын бик күп кеше җыелып, аларның аша ризыклары калмагач, Гайса шәкертләрен чакырып: "Кешеләр кызганыч. Алар инде 3 көн минем янда, ашарларына һич нәрсәләре юк. Әгәр аларны өйләренә ач килеш кайтарып җибәрсәм, юлда хәлсезләнерләр, чөнки кайберләре ерактан килгән", диде. "Барысын да туендырыр өчен чүлдә шуның кадәр икмәкне кайдан алыйк соң?" дип сорады шәкертләре. "Сездә ничә икмәк бар?" диде Гайса. "7" дип җавап бирде шәкертләре. Шуннан Гайса халыкка утырырга кушты. 7 икмәкне алып, Аллаһыга шөкранә кылгач, икмәкне сындыргалады һәм халыкка өләшү өчен шәкертләренә бирде. Алар икмәкне өләшеп чыктылар. Шәкертләрнең берничә балыгы да бар иде. Гайса шөкранә кылып, балыкны да өләшергә кушты. Кешеләр туйганча ашадылар һәм калган сыныкларны җыйганнан соң тагын 7 кәрзин тулды. Ашаучыларның саны 4000-гә якын иде. Аннары Гайса аларны өйләренә кайтарып җибәрде. Үзе шунда ук шәкертләре белән көймәгә утырып, Далманута җирләренә юнәлде. Гайса янына фарисейлар килеп, аның белән бәхәсләшә башладылар һәм сынарга теләп, күктән берәр илаһи билге күрсәтүен таләп иттеләр. Гайса авыр сулап: "Бүгенге буын ни өчен илаһи билге таләп итә икән? Хак сүз әйтәм сезгә. Бүгенге буынга илаһи билге күрсәтелмәячәк", диде. Шуннан аларны калдырып, янә көймәгә утырды һәм каршы ярга таба юл алды. Гайсаның шәкертләре үзләре белән ризык аларга оныткан булып чыкты. Көймәдә бары тик бер икмәк кенә бар иде. Шәкертләрен кисәтеп, Гайса аларга: "Карагыз аны, фарисейлардан һәм Херут ашыткысыннан сакланыгыз", диде. Шәкертләре исә үзара: "Икмәгебез булмаганга шулай әйтәдер", дип сөйләнделәр. Аларның нәрсә турында сөйләшкәннәрен белеп, Гайса әйтте: "Ни өчен сез икмәгебез юк дип сөйләнәсез? Сез әле һаман берни аңламыйсыз һәм төшенмисезме? Йөрәкләрегез һаман туң килеш кала бирәме? Күзләрегез булып та күрмисез, колакларыгыз булып та ишетмисезме? Хәтерләмисез дәме? 5 икмәкне мин 5000 кешегә бүлеп биргәндә, калган сыныкларны җыеп сез ничә кәрзин тутырдыгыз?" 12 дип җавап бирде шәкертләре. 7 икмәкне 4000 кешегә бүлгәндә ничә кәрзин сынык санак җыйдыгыз? 7 дип җавап бирде тегеләр. "Әллә һаман аңламыйсызмы?" диде шунда Гайса аларга. Аннары алар Бәйт Сайдага килделәр. Биредә Гайса янына бер сукырны китерделәр һәм аңа кулы белән ырынуын үтенделәр. Гайса сукырны җитәкләп, авыл читен алып чыкты. Аның күзләренә төкереп, башына кулын куйды һәм: "Берәр нәрсә күрәсеңме?" дип сорады. Теге әйләнә тирәсенә күз салып: "Кешеләрне күрәм, ләкин алар йөри торган агачлар булып күренә", диде. Гайса аның күзләренә тагын бер тапкыр кулларын тидереп алгач, теге текәлеп карады һәм ачык итеп күрә башлады. "Кара аны, авылга керәсе булма", дип Гайса аны өенә кайтарып җибәрде. Гайса үзенең шәкертләре белән Филипп Кайсариясе шәһәре тирәсендә урнашкан авылларга китте. Юлда барганда ул шәкертләреннән: "Кешеләр мине кем дип белә?" дип сорады. Берәүләр сине чумдыручы Яхья, икенчеләр Ильяс,
Кайберәүләр исә пәйгамбәрләрнең берсе дип исәпли диде алар. Ә сез мине кем дип беләсез дип сорады ул алардан. Син Мәсих дип җавап бирде Петр. Гайса аларга үзе хакында бер кемгә дә сөйләмәскә кушты. Шәкертләренә Гайса былай дип сөйли башлады. Адәм углына күп газаплар чигәргә туры килер. Өлкәннәр, баш руханилар, канун белгечләре аны читкә тибәрерләр. Аны үтерерләр, әмма 3 көннән ул терелеп торыр. Бу хакта ул ап-ачык итеп әйтте. Шунда Петр аны читкәрәк алып китте һәм аңа каршы сөйләргә тотынды. Ләкин Гайса шәкертләргә борылып карады да: "Кит янымнан, Иблис. Уйларың Аллаһыдан түгел, синдә адәми уйлар", дип Петрне кырт туктатты. Үз янына шәкертләрен һәм халыкны чакырып Гайса: "Минем арттан барырга теләгән кеше үз-үзеннән баш тартып, хачын күтәрсен дә миңа ярсын", диде. Җанын саклап калырга теләгән адәм аны югалтыр, ә инде җанын минем хакка һәм яхшы хәбәр хакына югалткан адәм аны саклап калыр. Әгәр берәү бөтен дөньяны яулап, җанын харап итсә, моннан ни файда? Кеше нәрсә биреп үз җанын кайтарып ала алыр икән? Шушы имансыз һәм гөнаһлы буын алдында кем дә булса миннән һәм сүзләремнән гәрьләнсә, атасының балкып торган шөһрәте яктылыгында үзенең изге фәрештәләре белән килгән адәм углы да әлеге кешедән гәрьләнер.